Мизрә театрына эшкә килүем минем бик гади булды. Алабуга мәдәният училищесын бетергәннән соң мин иптәш кызым белән Мизрә театрына юл тоттым. Һәм инде менә бүгенге көндә 13 ел була минем театрда эшләвемә. Мин гади бер авыл кызы. Мин ничектер шәһәр турында уйламадым, Казан турында уйламадым. Киттем Алабуга мәдәният училищесына. Анда укыган вакытта да мин театрда эшләрмен дип уйламадым. Инде укытучылар әйткәннән соң, Илсинә, син театрда эшли алыр идең дигәчтен, шундый хыял барлыкка килде. Театрда эшлим дигән. Һәм инде менә Мизрә театрына эшкә килдем. Мизрә театрын мин балачактан ук беләм дисәм дә ялгыш булмас. Алабугада укыган вакытта да безгә Мизрә театры һәр даим килеп торалар иде. Без андагы артистлар белән таныш идек. Бүгенге көндә театрда эшләвемә дә мин бер дә үкенмим. Минем өчен һәрвакыт беренче урында гаилә. Минем уйлавымча, идеал булып була, әгәр дә син бар якында тырыш булсаң, ялкау булмасаң, үзеңә нидер максатлар куйсаң, идеал булып була. Инде үземә килгәндә, мин үземне идеал дип бер качан да әйткәнем юк. Миңа үземә бәя бирә алмыйм. Миңа инде якыннарым бу бәяне бирсәләр дөресрәк булыр иде. Ленар белән без 8 ел дәврендә эшләдек театрда. Ул вакытта безнең кызыбыз әле бәләкәй иде, ул безнең белән выездларга йөрде, һәрбер спектакльне карады. Инде 5 яше тулгачтын миңа Әдилә әйтә, әни ди, мин бер качан да артист булмас идем ди инде. Синең дә анда эшләвеңне теләмим диде. Мин инде шул вакытны уйлап куйдым, инде безнең кызыбызга нәрсәдер җитеп бетмәгән димәк, дип уйлап куйдым инде мин. Балачактан ук инде мин кул эшләрен эшли идек. Апа белән икәү. Без бәйли идек, чигә идек, рәсем ясый идек, киемнәр тегә идек, курчакларга инде ниндер фантазиялар барлыкка килә иде безнең. Менә кечкенәдән үк килгән инде бу миңа кул эшләре. Әлбәттә, күңел кушкан эше. Инде әгәр дә күңел кушмаса, фантазияң булмаса, моны бернинди дә акчага эшләп булмый. Күңел кушкан өчен эшләдем. Иң беренче мин үземә алкалар, түбәтәйләр, чулпылар ясадым инде. Түшлекләр ясадым. Һәм дә ки яңадан инде кешеләр күргәчтен, әйдә миңа да яса әле дигәчтен инде мин бик рәхәтләнеп риза булдым. Үземнең эшемне башкаларда күрү минем өчен рәхәт һәм бәхет. Инде мин кызымны сәнгать мәктәбенә бирдем. Фортепиано бүлегенә. Инде Аллага шөкер, бүген 4нче класста укый. Фортепиано бүлегендә. Бик яратып йөри, Аллага шөкер, бик ошатып йөри. Мин аны башта инде кечкенә вакытта ул бик җырлый иде безнең. Һәм мин аны вокалга бирмәкче идем инде. Вокалга һәм дә ки сәнгать мәктәбенә баргач, анда вокал дәресләре юк икән. Һәм мин музыкадан аерылмасын, барыбер шул җырга якын булсын дип инде фортепиано классына бирдем. Ничек дип карыйм, минем кызым үзе түгәрәкләргә язылып кайта да ул. Миңа әйтә, әни, мин шушы түгәрәккә язылдым, миңа ошый. Ярармы, әйтәм, кызым, языл. Бию түгәрәгенә йөри башлаган иде ул. 3нче класска хәтле бию түгәрәгенә йөрде. Аннан соң инде 4нче класска күчкәндә, әни, мин җырлыйсым килми биюгә, мин йөрмим диде. Мәйтәм, яра, йөрмә, кызым. Бу аның түгәрәкләре бик күп, Аллага шөкер, үзенә нинди ошый, шуңа йөрмим, бер сүз дә әйтмим. Миңа инде иң мөһиме хәзер шушы фортепиано буенча укып бетерә алса, инде ниндер бер төп белеме булыр дип уйлыйм инде мин. Калганнарына ул языла чыга, шулай йөри. Үзенә ничек ошый, ничек үзенең вакыты бар, әнә шулай йөри. Минем һәрбер көнем гади көн. Ашау пешерәсе, кер юасы, кер үтеклисе, балалар белән уйныйсы, эшләрен эшлисе,
эшкә барасы, эштән кайтасы. Шулай һәр көн шулай минем. Гади бер көн. Театр ул минем дөньям. Театрда спектакльләр уйнау, нидер образлар тудыру миңа бик тә ошый. Тамашачы белән күзгә күз очрашу, аларның энергиясын алу, үзеңнең энергияңны бирү миңа бик ошый. Шуңа күрә мин бүгенге көндә театрда. Театрдан киткәнем ни өчен мин монда, ни өчен эшлим дигән сораулар минем бүгенге көндә әле туганы юк. Шуңа күрә әле мин театр буенча канәгать. Аллага шөкер, андый-мондый сораулар минем туганы юк.